Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киния Әхмәдиев. Статистика буенча янгын яһәтенән хәвефле көзге кышкы осур башлану менән янгындар һәм уларда һәлак булучылар саны арта. Ут сыгыудың төп сәбәптәре уның менән хакһыз кылану, электр корамалдарын урынлаштыру һәм эксплуатациялау кагыйдәләрен бозу. Мейес халганда һәм уны якканда янгын хәвефсезлеге кагыйдәләрен үтәмәү. В районе составлены списки граждан, в которых мы устанавливаем автономные пожарные извещатели. Монтаж производится специалистами ВДПО под контролем инженеров профилактики и других служб. Также производится выдача данными лицами, гражданам, которые находятся в группе риска. Янгын тураһында искәртүсе корамалдар кеше гомерен һаклап калырга ярдәм итә. Әгәр дә өйдә төтен башланһа, янгын сыгыуды искәртү корылмаһы шунда ук сигнал бирә. Көчле тавыш йоклап яткан кешене лә уятырга мөмкин. Хакына карап, был корылма 1 елдан 3 елга тиклем эшләй. Извещательләр урынлаштыру менән генә сикләнергә кәрәкмәй. Уларның төзек булуын контрольдә тоту мөһим ди янгынды искәртү хезмәте үзәге. Они очень удобные, выгодные, для нас бесплатно выданные, потому что и помогают нам очень. Даже вот на 2-м этаже мы слышим, было однажды задымление, в комнате прям был дым стоял, вот летом окошки открыли, продули, но орал очень сильно громко. Приобретайте такие извещатели пожарные, очень помогает. Ишембай районының Колгына авылы район үзәгенән бик алыста урынлашкан. Шулай булуга карамастан тормыш кайнай унда. Авыл урамдары төзекләндерелә, яңа йорттар калкып сыга, интернет үткәрелгән, балалар баксаһы, мәктәп, давахана эшләй. Халык район хакимияте ярдәме менән зур эшләр аткарып сыга. Ошо көндәрдә Колгына авыл биләмәһе халкы район җитәкчеләре менән осрашты. Тулырак киләһе сюжетта. Ишембай районы муниципаль районы хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов төрле тармак хезмәт белгечләре белән берлектә Колгына авылында халык менән сираттагы очрашу узгарды. Зур залды тултырып ултырган халыктың район башлыгы менән уртаклаштыр мәсьәләләре лә, һораулары ла, әйтер һүзләре лә күп йыелгайны. Йыелышта бик күп проблемалар күтәрелде. Уларда сисе юлдары каралды. Кайһылары киләсәктә хәл ителер өчен айрым контрольгә алынды. Субсар сыгару, халык исәбен алу күп мәсьәләләргә лә аныклык индерелде. Колгына авылы биләмәһенә караган авылларда барлыгы 1421 кеше яшәй, ә Колгынаның үзендә 700дән артык. Авыл елдан-ел зурая, яңа йортлар калкып сыга, яшьтәрдә туган яктарын ташлап китмәй. Эшкуарлык менән шөгыльләнгәннәр саны ла арта бара. Иң уңышлы эш алып баргандары ла бар. Азамат Мусин авылсында пилорама аскан, такташ такетниктар әзерләй. Сәлтамак калаһындагы Авангард заводы менән хезмәттәшлек итә. Авыл халкына ла уның ярдәме зур. Эшкуар быел Колгынаның үзәк урамын төзекләндерүгә зур өлеш керттеләр. Халыкка башлыса бушлай штакетник, прожильня материал таратып, әлеге көндә үзәк урам төзекләндереп бөтелде диярлек. Аларга зур рәхмәт әйткем килә. Был эшәү һәр вакыт алгы рәттә ярдәм итү буенча һәрбер мероприятие булса, ярдәм кирәк булса, уларга мөрәҗәгать итәк, улар бер вакытта ла куйдыгандары юк. Бик күп һораулар яуды район итәкчелегенә. Уларның кайһыларына шунда ук асыклык индерелде. Кайһыларын хәл итү өчен вакыт талап ителүе билдәләнде. Бер генә һорауда ситтә калманы. Йәйге көндәрдә Колгына Макар юлы. Шул тиклем ул юлда хәзер берничә ел ремонт үткәне юк, юл бетте. Ярай кыш көндәрендә безгә Аллаһ Тәгалә асфальт алып куя. Основной проблема безнең шул газ мәсьәләсе. Безнең берничә урамда газ бар, центральный урамында, мәктәп урамында, молодежный урамында газ бар, ә менә өске урамнарда опять газ юк. Ну, былтыргы елда собраниелар тоже йыелышта обещәткәннәр. Газды пандемия сәбәпле быелгы елда үтмәй калды. Но менә 21 елда был вәгъдәләр үтәлер дип ышанып калабыз инде. Халыкты борсыган мәсьәләләрдә бына шулай уртага һалып һөйләшү бүгенге көн талабы. Йыелыш агымында Колгына авыл советы авыл биләмәһе башлыгы Мөгаттар Мустафин 2020 ел йомгаклары турасында отчет доклады менән сыгыш яһаны. 2021 елга анык максаттар билдәләнде.
Хана Максутова, Илназ Беккужин. Ишембай хәбәрдәре. Ишембай районы бала табу йортына икенче кимәл статусы бирелде. Кесиров кисеме эшләткән һәм вакытынан алда бала тапкан әсәйләргә югары квалификациялы ярдәм күрһәтү мөмкинлеге бар. Бала табу йортына капиталь ремонт эшләнгән, заманса яһазландырылган интенсив терапия палатаһы бар. Акушер-гинекологтар, анестезиолог-реаниматолог тәүлек әйләнәһенә эшләй. Одаклама яңы палаталар асу күз уңында тотыла. Онда сабыйдар әсәләре менән дәвахананан сыккансы бергә була ала. 2021 ел башынан Ишембай калаһы һәм районында 37 сабый дөньяга килгән. Калабызның балалар һәм үсмерҙәр ижад һарайына 200-дән артык студент осрашыуга килде. Алга Ишембай тип исемләнгән форсайт сессия республикабызның төрлө төбәктәрендә белем алган студенттарны бергә йыйды. Шуныһы шатлыклы. Югары уку йортын тамамлаган студенттар тыуган районына кайтып, төпләнеп, үзләре хайлаган һөнәрләре буенча эшләргә әзер. Алга Ишембай дип исемләнгән форсайт сессияга кала һәм райондан 200-дән артык студент йыелды. 9 командага бүленеп яшьтәр мәгариф, һаулык һаклау, спорт, туризм, эшкуарлык өлкәһендә килеп туган проблемаларны өйрәнде. Студент күзлегеннән урындагы хакимияткә уларны сессия юлларын тәкъдим итте. Бұл сараның бүгінгі форматта үткәрелгән сараның мөһимлеге шунда, студентлар залда гына утырып, безнең начальникларды, безнең башлыгыбызды тыңлап кайтып китмәйләр, ә үзләре ошо безнең муниципалитетта булган проблемаларга бирелеп, шул проблемаларга яңа сису мәсьәләләрен тәкъдим итүдә. Шуңа күрә улар үзләренең моңа ялип ителүләрен аңлап, киләсәктә инде үзләренең кирәклелеген аңлап, кире кайтырлар дип уйлыйм. Минеңсә, бұл мероприятие бик тә файдалы булды. Бында килүгә бер дә үкенмәйем, чөнки бындагы ошо администрацияга төшкән проблемаларды эшкәртү бик кыйын икәнен белдек. Һәм дә бынан һуң минеңсә студентлар үзләре администрацияга авыр эш төшкәнен аңлай ясактар. Һорау-яуап формаһында барган форматта кала һәм райондың бөтә өлкәләрендә булган проблемага кагылдылар. Шуны шатлыклы, туган телдә һаклап алып калу, башкорт халкының гореф-гадәтләрен, традицияларын тергеҙеү кеүек проблемаларҙы ла күтәрде студенттар. Без бүген форсайт сессияна йыйылдык. Без монда тел проблемаһын, традиция проблемаларын карайбыз. Монда күп студентлар йыйылды, без командага бүлендек. Без проблемаларның хәл итү юлын эзләйбез. Безнең Ишембай калаһы башка төбәктәр кеүек яшь кадрҙарға кытлык кисерә. Республиканың төрлө югары уку йорттарында белем алган студенттарның күбеһе туган яктарына кайтырга әзер. Табиб булу ул үҙе бер һөнәр дип әйтеп була, чөнки бөтә кешеләр табиб була алмай. Мин уйлавымса, безнең районда әлеге вакытта яшь специалистлар етмәй. Шуға мин целевое направление һайлап, безнең райондан больница ошо үзебезнең районга кайтырга итәбем бар. Үзебезнең районыбызды, Башкортстаныбызды медицина ягынан күтәрергә уем бар. Яңы форматта үткәрелгән булсара, бик эшлекле шарттарда үтте. Урындагы хакимият җитәкчелеге һәр тәкъдимде игътибар белән тыңланы, үз фикерен әйтте. Район кала язмышына битараф булмаган яшьләргә рәхмәтен белдерде. Хана Максутова, Арсен Рахманголов, Ишембай хәбәрдәре. Ишембай районының Алакай авылы Айык авыл конкурсының муниципаль этабында еңеүсе булды. Ошо уңайдан мәдәният йортында зур байрам оештырылды. Бәйге сиктәрендә милли мәдәнияттәр көне лә уҙғарылды. Артабан киләһе сюжетта. Сараны оештырыусылар башҡорт, рус йолалары буйынса ҡунаҡтарҙы икмәк, тоҙ, бауырһаҡ һәм ҡымыҙ менән ҡаршы алды. Килгән кешеләрҙе төрлө милләттәрҙең милли аҙыҡтары һәм ҡулланма сәнғәте менән таныштырҙылар. Клуб яңғыратып, башҡорт, рус, татар, суаш телдәрендә йырҙар башҡарылды. Райондың ауыл советы биләмәләре буйынса Сәлимә Алтынтимер ҡыҙы етәкләгән ауылдар иң әүҙемдәренең береһе. Милли йолаларҙы тергеҙүгә көс салып, тырышып йәшәй бында халык. Алакай ауылында намыслы, эшкә таһыл,
юр һүҙле халык яшәй. Улар әүәл-әүәлдән гел алға ынтылған халык. Бына әлеге көндә безнең авылыбызда зур эшләр аткарыла. Быга мисал булып авылыбызның 260 еллыгын каршы алу мәсьәләсе тора. Был мәсьәләгә без бик ентекле әзерләндек, төрле саралар үткәрдек. Әйтәйек, Айык авыл исеменә лайыклы дәгъва итеп яулап алдык. Халык бик нык дәртле, дәррәү, һәрбер эште бөтә авыл бергәләп башкарабыз, бөтә авыл бергәләп кәңәшләшеп, үзебезнең авылды матурлайбыз, тирә-ягыбызды матурлайбыз. Безнең Алакай авылында ысынлап та эски менән шөгыльләнгән, ундай авырудан яфаланган кешеләр юк, бөтенләй дә юк. Хатусылар да юк. Шулай итеп мына бердәм алга барабыз. Нефтьчеләр мәдәният һарайы, Бирхатуар Васильевка, Кинякәй Түбән Гәрмәт авыл клубларынан үдешмәкәр коллективтары сыгыштары тамашачыларның байрам кәефен күтәрде. Алакай авылы районыбыз данын күтәрүсе, милли рухты, уның йолаларын, кәсебен һаклаусы тере тарих ул. Алакай авылы халкына республика күләмендә үткән ярышта уңыштар теләйбез. Хәнәм Максутова, Илназ Бекхужин, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрләре. Язгы тамсылар конкурсы Ишембай районында ел һайын узгарылып килә. Талантлы балаларҙы үҫтереү, йыр сәнгатенә һөйөү тәрбиәләү йәһәтенән узгарылған сараның әһәмиәте әйтеп бөткөһөҙ. Теманы Хәнә Максутова дауам итә. Күңелдәргә яд һулышы бөрккән язгы тамсылар конкурсы бик йәнле үтте. Башҡорт, рус, инглиз телдәрендә башҡарылған йырҙар тамашасыларҙың күңелен яуланы. Ел һайын республикабыҙҙың мәғариф һәм фән министрлығы тарафынан ойошторолған яҙғы тамсылар, йәш һәләтләр республика конкурсы уҙғарыла. Бөгөн беҙҙең Ишембай районында муниципаль этабы үтә. Конкурста ҡала һәм район мәктәптәренән 7 йәштән 17 йәшкә тиклемгә иң һәләтле, моңло тауышлы балалар үҙҙәрен һынап ҡарайҙар. Конкурс программаһында йәш солистар, халыҡ йәһә эстрада йүнәлеше буйынса вокал ансамблдәре актив ҡатнаша. Был күркәм сара йәш быуындың әхлаҡи, рухи байлыҡтарын арттырыу, сағыу таланттарҙы асыҡлау маҡсаты менән уҙғарыла. Йыр бәйгеһендә шулай уҡ ансамблдәрҙә булды. Уҡыусыларҙың моңло тауышы, сағыу кейемдәре тамашасыларҙы әсер итте. Артистәр сәүҙәрен иркен тотоуы, йырҙарҙы урынына еткереп башҡарыуы был конкурсҡа йылдан-йыл әҙерлектең ентекле булыуын күрһәтте. Мин беренче тапҡыр конкурска бардым. Мин йырланым, йырҙы беҙҙең ил. Без бында ансамбль менән килдек, Октавика. Йырланыҡ беҙ йырҙы матур итеп, әҙеркән ҡурҡтыҡ, но йырланыҡ инде. Был конкурста мин беренсе тапҡыр ҡатнашам. Конкурс матур, әйбәт. Конкурса еңеүселәр республика кимәлендә район данын яҡлаясаҡ. Сәхнә түренән саф башҡортса йырҙар ишетелә икән. Тимәк, балалар үҙ телдәрен ярата, тыуған теленә битараф түгел. Ишембай ҡалаһының балалар ижад һарайында яҙғы тамсылар конкурсы бара. Район һәм ҡала мәктәптәренән бында 70-ләгән бала үҙ көсөн һынап ҡарай. Уларға ижади уңыштар ғына теләйһе ҡала. Хәнә Максутова, Илназ Бекхужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.